Матур традиция буенча быелда 17 октябрь көнне югары Яркәйдәге физкультура сәламәтләндерү комплексында мәктәпкәчә яшьтәге балалар арасында күңелле стартлар спорт бәйрәме оештырылды. Бәйге үсеп килүче яшь буында сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау, сәламәтлекне ныгыту юнәлешендә мәктәпкәчә яшьтәге балаларны даими спорт дәресләренә җәлеп итү, хәрәкәтләнү активлыгын үстерү максатында үтте. Анда районның югары һәм түбән Яркәй балалар бакчаларыннан 7 команда катнашты. Һәр команда 5 бәйгедә үзара җитезлекләрен, бердәмлекләрен, никадәр спорт белән дус булуларын күрсәтте. Әйтергә кирәк, һәр команда, һәр сабый бары тик җиңү өчен тырышты. Бәйгедә балалар гына түгел, аларны озата килгән тәрбиячеләр дә ярышты. Скакалкада сикерә-сикерә йөгереп килде. Бәйгеләр кызган вакытта Түбән Яркәйдәге баланы үстерү үзәгендә тәрбияләнүче кызлар һәм малайлар ярышта катнашучылар өчен музыкаль бүләк тәкъдим итте. Һәр ярышны жюри әгъзалары һәм районның беренче балалар һәм яшь-үсмерләр спорт мәктәбе тренерлары бәяләп барды. Ниһаять, җиңүчеләрне билгеләү минутлары җитте. Әлбәттә, яхшы әзерлекле, иң җитез, өлгер, оешкан командалар җиңүгә иреште. Сүз жюри әгъзаларына бирелде. Нәтиҗәдә 6нчы ел рәттән Түбән Яркәйдәге баланы үстерү үзәге учреждениесенең командасы беренче урынны яулады, янә күчмә кубокка ия булды. Әйтергә кирәк, биредә яшь буынга спорт серләренә спорт мастеры кандидаты, бик күп ярышлар призеры Чулпан Исламова өйрәтә. Үзем инде балаларны үстерү үзәгендә 6нчы ел эшләйм. 5 ел беренче урын алып киләбез, веселый стартта инде без. Веселый стартыга бик күп әзерләнәбез инде балалар белән килер алдыннан. Без инде дәресләрдә жүгерү, сикерү инде безнең әзерлекләр бара инде ел буена әзерләнәбез инде шу ярышларга. Менә озакламай бит безнең шашка ярышы була, аңа әзерләнәбез.
Үзем инде спорт мастерымын, кандидатмын спорт мастерына. Балаларны да, киләчәк буынны да инде шул үземнең юлым белән алып барасым килә инде. Югары Яркәйдәге 6-нчы балалар бакчасының командасы 2-нче, Югары Яркәйдәге 2-нче балалар бакчасының кызлар һәм малайлары 3-нче урынга лаек булды. Калган командалар төрле номинациялар буенча билгеләнде. Һәр команда грамоталар белән тәбрикләнде. Чараны Югары Яркәйдәге 4-нче балалар бакчасы коллективы зур оешканлык белән җанлы итеп әзерләп һәм алып барды. Күңелле флешмоблар оештырып, бәйрәм рухы бүләк итте. Айгөл Моллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.